Миһербанлык әсәрен Илфак Хафизов Могҗиза театры өчен махсус язган. Ул интернет аша танышып дуслашкан малай-кызлар турында. Гаджетлар ярдәмендә аралашканда барысы да үзен ялгыз хис иткән. Көнкүреш кыенлыгы аларны бу халәттән коткара. Фатирларында ут бетә, интернет булмагач балалар урамга чыгарга мәҗбүр. Чын дуслыкның, җанлы аралашуның тәмен шунда татыйлар. Ап-ак болытлар арасында очып йөрсәң иде ул. Физик мөмкинлеге чикле артистлар сәхнәдә үзләрен бик иркен тота. Тәҗрибәле остазлар белән шөгыльләнгәч, рольләрне дә яхшы башкаралар. Театр ул минем өчен хыял тудыру. Монда дуслар белән аралашу рәхәт. Әлеге театр студиясе быел 5нче сезонын ачты. Аны Могҗиза дип атарга балалар үзләре тәкъдим иткән. Тинчурин театры сәхнәсендә чыгыш ясауларын һәм артист булу теләкләре чынга ашуны чын могҗизага тиңлиләр. Анель Имамиев Галиәсгар Камалның беренче театрында Кәрим Тинчуринның Сүнгән йолдызларында уйнаган. Хәзер аның өчен сәхнәдә үзе генә уйнаячак. Махсус моноспектакль язылуын әйтте. Анельның режиссер да буласы килә икән. Режиссер булсам, сәхнәгә шундый сәламәтлекләре җитлеккән балаларны, балалар турында пьеса язар идем. Халыкка дәрте гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Айрат Якупов шигырь укырга ярата, артист булгач хәтерне яхшыртырга кирәк ди. Ә сәхнә осталыгының башка серләрен аларга Кәрим Тинчурин театры артистлары Гөлназ Нәүбәтова белән Салават Хәбибуллин өйрәтә. Әлеге балалар белән эшләү башта авыррак иде, чын дөресен әйтик. Аннары соң инде без бер-беребезгә күнектек. Һәм шуннан соң инде бер-беребезне аңлый башлагачтан соң безгә күпкә җиңелрәк булып китте. Бу балалар менә бөтен теләкләре белән, җаннары, тәннәре белән эшлиләр шушында. Могҗиза театр студиясен булдыруда Тинчурин театры директоры Фәнис Мөсәгыйтов зур өлеш керткән. Беренче вакытларында анда 7 бала йөрсә, хәзер 15 кеше шөгыльләнә. Аларга бар яктан да Во благо вместе инициатив төркеме җитәкчесе Альбина Сәлимгәрәева булыша. Режиссерлары Зөфәр Харисов яшь артистларның уңышларына чын күңелдән куанып, яңа премьера куярга теләвен белдерде. Шушы көннәрдә, Аллаһ бирса, Экзюпериның Маленький принц, Бәләкәй принцына тотынырга ниятләп торабыз, чөнки принцыбыз да табылды, бер матур гына, чибәр генә бер җегетебез дә пәйда булды. Бездә аның апасы йөридер инде, шул энесен алып килде. Могҗиза театр студиясе бик күп конкурсларда җиңү яулаган. Мөмкинлекләре чикле булса да, сәләтләре чиксез балаларның. Шуның белән дә бәхетле алар. Чулпан Касыймова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.